Башкортостан госпитальдерде дәваланусы махсус хәрби операция яугирләренә ярдәмде даими бәреп тора. Ростов өлкәһендәге башкортлар курултайы якташларда игътибарһыз калдырмай. Һаумыгыз эфирдә интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Ростов өлкәһе башкортлары курултайы рәисе, язучы Мәхмүд Сәлимов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Мәхмүд Бәкирович, ошо көндәрдә республика башлыгы һеҙҙең йәмәғәт эшмәкәрлегегеҙҙе баһалап, Шайморатов медалы тапшырҙы. Ихлас күңелдән һеҙҙе ҡотлайбыҙ был баһа менән. Рәхмәт. Был һеҙҙең өсөн ниндәй баһа? Миңә зур баһа, сөнки Башҡортостан мине эшемне күрҙе. Башҡортостан халҡының рәхмәте тип мине баһалап алдым. Айырыуса Шайморатов исемен йөрөткән награда шулай бит? Без Шайморатов исеме беҙҙең өсөн изге исем, сөнки ул Ростов өлкәһен немецләрҙән, фашистларҙан ҡотҡарған кеше, бик күп батырлыҡтар күрһәткән беҙҙең 112-нсе башҡорт дивизияһы именно Ростов өлкәһендә үткән аның юлы. Бына беренсе герой Белый Калитва Атаев, беренсе герой Советского Союза алған Ростов өлкәһендә. Шуның өсөн Шайморатов беҙҙең өсөн ул юлдан һәр ваҡыт йөрөйбөҙ, автопробеглар ойоштороп, һәр бер беҙҙең башҡорттар ерләнгән урындарҙы бөтәһен дә беләбеҙ. Шунда барып сәскәләр һалып, дуғалар уҡып йөрөгән юллар беҙҙең. Һәм Ростов өлкәһендә Шайморатов исемендәге мәктәп эшләп килә. Бына беҙ 10 мартта Өфөнән Русский географическое общество әйтәйем дә, Советов Салават Талғатов ебәрә, шул гуманитарный конвой киләсәк, беҙҙән ҡаршы алабыҙ. Мамаев күргәндә, онда сәскәләр һалып, юлға сығабыҙ. Беренсе беҙҙең барабыҙ инде Шайморатов исемендәге мәктәпкә. Ул Солонецкий хуторында, Обливский район. Шунда Диев утарында беҙҙең памятниклар тора. Онда беҙҙең бик күп башҡорттар һәләк булғандар, батырлыҡ күрһәткән ер, беҙҙең өсөн изге ер. Шунда барасаҡбыҙ, шу юл ыңғайында. Шунан инде Морозовск, Белый Калитва, Высота героев тип атала, Атаевсылар, Панфилов күк. Батырлыҡ күрһәткән урын. Батырлыҡ күрһәткән урын. Онда да сәскә һалып, шунан китәбеҙ. Ростовҡа барабыҙ. Ростовта анда Самбек ҡалҡыулығындағы музей бар. Беҙҙең анда музейҙа Шайморатовҡа башланған стенд. Шуны барып күреп, алар инде юлға сыға. Шунан һуң Высота якорь бар анда. Беҙҙең анда 17 яугиребеҙ эҙәрмәндәр табып анда күнде. Туйғонов ағай, беҙҙең доктор наук Марсель Маратовичтың ҡартатаһы шунда ята. Ул да барып күргәйне шул урынды. Ул күптән түгел асыҡланды, шулай. Ул шу мына якорь тигән высотаның астында аларҙы күмдек. Анда 14 мең беҙҙең һалдат, яугирләр һәләк булған. Шул ҡалҡыулыҡты алыр өсөн 43-нче йылда бик шундай урындар. Шу Матвеев күргәннән үтеп, инде алар китә Донбассҡа. Беҙҙең алып баралар гуманитарный конвой, шу УАЗикты итеп бирәләр инде. Гуманитар конвой, ул бит бары тик махсус хәрби операция барған зонаға ғына түгел, шулай уҡ Ростов госпитальдәренә лә Башҡортостандан даими бәреп торалар. Уларҙы бына егеттәргә тапшырыу менән шөғөлләнәһегеҙме? Нисек? Беҙҙең был алып торалар инде, бына носки менән башлап, футболканы, спортивный киемнәр, башҡорт балын алып килделәр, салап тараттыҡ. Әле дә барабыҙ, күрешеп торабыҙ. Беҙҙең әле генә бына ярҙам иттек. Беҙҙең бер һалдатҡа, исемләрен, фамилияларын әйтмәйем. Ебәрҙек аны Бурденко госпиталенә. Бик ҡаты яраланған, ағаһы килде, анда ҡарап торҙо инде, ярҙам итеп, ярҙам иттек. Кисәген алып киттеләр самолетнан Бурденкоға. Иң мөһиме һауыҡһын дип теләйбеҙ яҡташыбыҙға. Әле бына Ғафури районынан бер егет һауаланып тип әйтергә була инде. Һауығып? Ҡайтып китте. Үйіне Салауат районынан бөтә төрле беҙҙең
башкорттарга түгел бите. Башкортстандан сыккан ягерларга мөгаенде дүйм ярдәм итәлегедер. Аларның барып һөйләшкән вакытта шундый ышанычлык бар. Без барыбер еңеп чыгабыз дигән ышанычлык бар. Чөнки алар Рух яктан көчле егетләр. Әйе, моны рухлы егетләр, шулай без төзәләбез дә тагын барабыз. Булай калдырмайбыз, бу яраны ди. Алар дип. Иң мөһиме бундай яралардан һоң дәваланып яткан егетләргә игътибар, туган яктан сәлам мөһимдер, шулай бит. Алар менән һөйләшеп утыру да бик алар өчен игътибар, алар өчен рәхмәтле сүзләр, алар өчен моны отпускка кайткан кешене дә монда күрһәгез, аны туктап рәхмәт әйтергә кирәк. Чөнки алар аны көтеп торалар. Алар хугышта, алар карап торалар. Безне таныйлармы? Алар геройлар бит бөтәһеле. Аларга рәхмәт әйтергә кирәк һәр вакыт. Онытмаска. Юлда күрһәк тә менә барып кулын кысып госпитальдә яткан безнең егетләргә, аларга вообще нәйенде. Димәк, рәхмәт сүзләре һәм гомумән игътибар иң зур награда дип әйтсәк тә булалар. Мәхмүд Бакирович, һез үзегез дә отставкалага подполковник, һезнең хәрби юлыгыз да шундай игътибар һәм ихтирам яулап алган үткәнегез дип әйтергә мөмкин. Һез күп кенә китапларыгызда ошо хәрби юлыгызды хүрәтләйһегез һәм бына Башкорт аты дигән китабыгыз инде китап нәшриятында басырга әзерләнә. Бында ниндәй тарих сагалган? Бына ул тарих турында һөйләр алдыннан беләһезме, мин Рига калаһында укырга кергәндә генерал теге хәрби училищеның начальнигы фамилияһы Юлущенко. Һин каян ти? Улым каян һин ти? Мәйтәм Башкортстаннан. Шу килде, мин ти Башкорт дивизиясында хезмәт иттем ти. Шуннан менің бір документ эшләнмәгән икән. Теге особый отделдан майор Трудулан ди. Аның не имеет права, в общем-то, вступления. Лучше Коранда. Юк ти, һин ике атна берәм ти майорга. Особый отделдан КГБ. Документларда оформлять итәргә. Шуннан миңа Коранда кулды кысты. Моны ти бүген ти һинең башкортларың һинең өчен атака китте ди. Шулай дип әйтте. Һинең өчен көрәште, һинең өчен һуышка күтәрелделәр. Шуны бер вакытта онытмадым. Мин аны булай башка дивизиясында дип әйткәс, уйланым инде 112-нче башка дивизиясында хезмәт иткән. Безнең бетон дивизия өсеннән киткәннәр. Ысынлап та 112-нче башка дивизиясында хезмәт иткән. Иң мөһиме безнең Гареев, иске опар подполковник, начальник штаба шу башка дивизиясында начальник штаба артиллерийского полка. Бергә алар хезмәт иткәннәр. Менә бит шундый язмыш. Һәм иң мөһиме 112-нче башкорт кавалерия дивизиясының даны һезгә дә укулы ярдәм иткән кебек. Миңа ярдәм итте укырга кирергә. Шуна мин аның автобиографиясын табып белештем. Ул училищены беткәс, шу 112-нче башкорт дивизиясына артиллерийский батареяга җибәргәннәр командирым батарея дип. Менә шулай. Менә бит безнең ата-бабалар безнең өчен көрәшкән, менә үлемдә үзем аша үткәрдем дип әйтергә. Бу тарихтар бар һала ошо Башкорт аты китабында сагалганмы? Ул элегрәк тә язылган инде. Башкорт аты ул безнең горурлыгыбыз, символ дип әйтәләр бит. Курай, Башкорт аты, Башкорт Урал тауы, Урал батыр. Безнең бөтә менә тарихыбыз ул шундый менә горурланып һөйләрлек әйберләрдән тора инде. Менә Башкорт аты ул электән үк мин әле бер 10-15 ел китап яздым, или 20, или гомер буе Башкорт аты дигән сүзсыкка шуны атып алайым. Әле бит әле ярдәм итте ул китап язу.
электен уйлап торайын моның турында. Шуннан теге фестиваль башланган, мен айтам, мына вакыты итте, хәзер утырга да ялырга. Рухландырды димәк, ул Башкорт театр фестивале. И шуннан не мына Ради Фаридович аның турында ишеткәндә, не мине сакырды кунакка 22-нче кайта алаһым, кайта йөрим, әйтәм, әйдә кайт. Китап бик әйбәт, безгә бик мөһим китап. Без аны сыгарырбыз дине быел. Димәк, быел бу китапты китап кәштәләрендә көтәбез. Ул төрле тарихтан тора инде ул китап. Ул башланып китә Парижда булган выставка 1967 елда башкорт атын шунда күрсәткәннәр. Шунда башкорт балы бәләкәй алтын медаль алган. 1900 елда Париж выставканда большой золотой медаль завоевал. Бу документаль әсәр димәк. Ул моны 1967 елгы әсәр, ул документальный. Аның турында язылган Мердер дигән облшталмейстер его императорского величества двора дип булган бер главный конюшенный йөртәләрендә. Ул аның турында китап язган, и башкорт аты турында язган. 24 ат арасында шу башкорт атын хойлап алып ебергәннәр. Парижга шунда күрсәткәннәр. Буна бит бик кызыклы мәгълүматлар димәк бу китапта сагылган. Тизрәк алып укыга килә. Шуннан һуң ана безнең Дин буе Бүртә ат дигән йир бар, башкорт халык йорты. Элек-электән биргән егетләре сал агызганнар, агызыл буйлап. Димнең тамагына барып иткәч, салларны сатканнар күписләргә. Аксалары күп, дим буйлап кайтканнар инде үйләренә. Шу кайткан вакытында ат атып алганнар. Атлары инде Дим буе Бүртә атында иң матур шундый атлар. Бүртә ат, кара ат, коричневыйрак битләре. Шундый атларны сатып алып, шул атта кәләште алганнар. Моны димләү дигән сүз кай килеп сыккан. Бөргәннәр, димләгәннәр кәләште. Бик кызык фикерләр бу китапты тизрәк алып укыга килә. Әңгәмәгез өчен сезгә зур рәхмәт һәм әлбәттә тагыла иҗади уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла язучы Ростов өлкәһе башкортлары курултайы рәисе Мәхмүд Сәлимов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.